Куяшлы сентябрь иртәсе Казанның Сибгат Хаким урамындагы 107-нче гимназия тарихындагы беренче тантаналы линейка. Монда быел 265 бала беренче сыйныфка бара. Буларында чәчәк бәйләме, күзләре тулы ышкын, берәүләренең җәйге ялдан соң йоклары да туеп бетмәгән, икенчеләре инде кулларын суза-суза белем дөньясына керергә әзерлеген күрсәтә. Килде мәктәптә, беренче класска бардым. Күсен бит килә. Гимназияны ачыш дип атаганнар. Монда беренче сыйныфтан ук һөнәри юнәлешләр буенча укытачаклар. Лингвистика, техника, гуманитар класслар бар. Бу алдынгы балаларны һәм аларның әти-әниләрен белем көне белән котларга Рөстәм Миңнеханов, мэр Илсур Метшин, мәгариф министры Илсур Ходиуллин килделәр. Яңа уку елы башлап бәрәбез Аллага тапшырып. Әлбәттә, 500 меңнән артык бала бүген мәктәпкә бара. Шуның 57 меңнән артыгы беренче класска укырга бара. Без бу моңа шатланабыз, әлбәттә безнең киләчәгебез бар. Безнең менә балалар өчен без бөтен шартлар тудырырга тиеш. Беренче сыйныф укучылары белән беренче кыңгырау шыңлатып Рөстәм Миңнеханов уку йортының мөмкинлекләре белән таныша. 3 катлы бинада 70 кабинет, лабораториялар, еркин китапханә, 2 бассейн, коридорларда ял итү урыннары бар. Это ихний день, это мы не имеем права их задерживать. Татарстан рәисе укучылар белән аралаша, алардан мәктәп ошыймы, юкмы икәнен сораша. А вы, наверное, где-то в других школах учились, да? Ну это получше, да? Рөстәм Миңнеханов актлар залындагы заманча җыр сәнгате остаханәсе белән дә танышты. Укучыларны милли рухта тәрбияләргә җыеналар, диварларда татар мәкальләре, укытучылар милли бизәкле киемнәрдән йөри. Мин үзем шулай милли киемнәр кияргә яратам һәм миңа менә калса бу үзенә күрә бер тышкы мотивацияның бер төре дә булырга мөмкин, чөнки безнең татар мәдәниятенең аның бизәкләре, аның орнаментлары ул һичшиксез матур һәм булар әгәр дә шуларны карап та үсәләр, алар бәлки үзләрендә дә шундый гадәт булдырырлар дигән теләктә калам. Yıl sayın bir üstlerge planlaştıralım. 1224 балага исәпләнгән, әмма быел ук 1275 укучыны кабул итә. Профессиялар бик күп икәнен шунсы ошады. Шуңа 2 баланы да монда күчерергә булдым. Яңа булда ошады, шундый территориясе да матур. Укытучылар да менә беренче көннән үк бик ачык, шул хәтле күңелгә рәхәт менә шундый. Мәктәп бик матур. Укусы килә. Ачыш гимназиясе Казанның Сибгат Хаким урамында урнашкан. Гомумән Яңа Савин районы шәһәрдә яшьләр күпләп күченә торган төп урыннарның берсе. Күрүебезчә, монда алар өчен йортлар төзүне дәвам итәләр. Шуңа күрә әлеге мәктәпкә ихтыяҗ аеруча зур була. Бу микрорайонда беренче мәктәп, якын арада тагын 143-нче мәктәп бар, безнең 177, 179-нче гимназиялар бар. Бу мәктәп бик көтелгән, бик кирәкле иде монда, чөнки якын арада булган мәктәпләр, алар барысы да тулы иде, 2 сменалы эшли иде. Казанның Рәүз Гәрәев урамында, Салават күпре, Светлая долина торак комплексларында да бүген яңа мәктәпләр ишекләрен ачты. Аларда 6000 укучы белем алачак. Республика район шәһәрләрендә дә 7 мәктәпне кулланылышка тапшырдылар. Гүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.